Олға таба атлыйбыз. Шираттагы сәламебез Иске Кулатка районы Урта Терешко авылында туып үскән Арифуллина Райфә Исхак кызына ачачак. Бүген ул үзенең 62нче туган көнен каршылый. Шул уңайдан тормыш иптәше Шамил, кызы Гүзәр, улы Ринат, кияве Николай, килене Надия, ыныклары Артем, Камила һәм Илнур аңа кытлау хаты язганнар. Яраткан хатынан: иң сөйкемле, иң күңелгә якын, тормышымны нурга төрүче, бар өметем сүнгән чакларда да яшәү дәртен миңа бирүче. Тик син генә, җаным, син генә. Синең белән бергә булган чакта онытамын кайгы барлыгын. Син булганда минем җаным тыныч, син бит минем гомер байлыгым. Икәү янәшә атлыйбыз, кулларың кулларымда. Гел янәшә барык шулай гомеребез юлларында. Әнкәй безнең өчен уңган хатын-кыз, тырышлык үрнәге булып тора. Әле дә аның киңәш фатихалары белән гомер итәбез. Кадерлебез, безнең өчен бүген дә ныклы таяныч. Шиксез рәхмәтлебез аңа, диләр балаларыбыз сезнең турында, хөрмәтле Райфә апа. Күкне айкап ышкан аккыш сәлам биреп башын иде. Җанландырып тереклекне назы белән күренекле күзләр килде. Күзләр килде. Инде бик сирәк елмаюлы кояшлы, сыры күкле, салкын җилле күзләргә тагын да күбрәк иям истәп килгән туган көнең белән котлыйбыз, кадерле әниебез һәм әбиебез. Көзге кояш нуры бар җиһанда, аяз көннәр сиңа зур бүләк, ныклы саулык, күңел тынычлыгы. Әни, сиңа бездән шул теләк. Мөмкин булса, менеп зәңгәр күккә йолдыз сузар идек кулыңа. Син генә бит, әнкәй, җан сулышын өрәсең безнең гомер юлына. Әнкәй, без сине бик яратабыз. Әткәйбез белән яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп бетерә алмаячакбыз. Чәчләреңә әни шал керсә дә, син бит минем йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча. Син дөньяда безгә бер генә. Сәламәтлек ташламасын сине. Һәрбер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын сиңа картлыкта. Саф теләкләр ургы күңелдә, сине котлап туган көнеңдә. Шатлык булсын һәр чак юлдашың, сүнми янсын бәхет кояшың. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Безгә терәк, канат булып, армый атла гомер үренә. Котлы булсын туган көнең, ак бәхетләр торсын юлыңда. Хыялларың синең чынга ашсын, кайгы хәсрәт читләп бетсен, шуны телим туган көнеңдә. Бу сүзләр, кадерле Райфә апа, иң яраткан кешеләрегезнең сезнең турында матур сүзләре булды. Сөекле әнкәйләренә һәм әбекәйләренә булган олы ихтирам бала аныкларыгызда бер кайчан да сүнмәсен иде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләге сезнең өчен. Яулыкларын чибәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән гли. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм күзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм күзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм күзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм күзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап.
Сырларын көтә үз тормышым, оныкларын бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Абат кайта сыларымны уйлап. Абат кайта сыларымны уйлап.